Күрсәмесез, җомга 17 ноябрь яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы. Алар белән мин Люцианат Фолина таныштырам. Бүген безнең программада. Балалар өчен аеруча куркыныч авыру. Без Коклюштан прививки ясадык, по порядку ясатып барабыз. Татарстанда булма ютел белән авыручылар саны арткан. Тулырак Гөлнас Сәйфетдинова репортажында. Тип ставка кемгә нинди йогынты ясаган? Көтергә кирәк. То есть син һава өчен акча түләсең беренче 2 ел. Банк вәкилләре, белгечләр һәм халык фикере Рания Абдрахманова материалында. Алтынга тең ашлык бөртекләре. Теләче районында бүген орлык әзерләү буенча иң заманча технологиялы завод ачылды. Район өчен бу инвестициялар 700 миллион сум тирәсе дип әйтик, һәм монда яңа эш урыннары, безгә килеп кера торган налоглар. Орлык эшкәртү заводын Илдар Сафиуллин да күреп кайтты. Бу көнне моннан 10 ел элек Казан аэропортында зур фаҗига булды. 2013 елның 17 ноябрендә Мәскәү-Казан рейсы буенча шушы самолет аэропортка килеп җитәрәк һәлакәткә очрады. Аның бортындагы барлык кеше, 44 пассажир һәм экипажның 6 әгъзасы һәлак булды. Ел сайын бу көнне аларның туганнары, якыннары, хезмәттәшләре аэропортта фаҗигадан соң барлыкка килгән мемориал янына җыела. Авиаһәлакәттә гомер өзелгән һәр кешенең исемен атыйлар. Мәрхүмнәрне 1 минут тынлык белән искә алалар, һәйкәлгә чәчәк салалар. Татарстанда булма ютел коклюш белән авыручылар 83 тапкырга арткан. Татарстан стат шундый соннар китерә. Ел башыннан бу черне 666 кеше йоктырган. Һәр 4-нчесен хастаханәгә салалар. Күбесе кечкенә балалар. Авыруны башыннан ачыклау кыен, билгеләре гриппныкы кебек үк, әмма зыяны көчлерәк. Авыручылар саны ил буйлап күбәя. Санкт-Петербург, Нижневартовск, Томскида чирләүчеләр күп. Бу атнада Екатеринбургта бер мәктәпне карантинга япканнар. Авыручылар арту нәрсә белән бәйле? Гөлнас Сәйфетдинова ачыклады. Появились неделю назад, наверное, 2-3 дня был сначала сухой кашель. Айгөлнең ютәле көчәя генә, табибка күренә, әмма анда да әле төгәл диагноз куймаганнар. Өстәмә анализлар бирергә җибәрәләр. Үзләре булма ютәл, коклюш түгел микән дип шикләнә. Сегодня сдавала кровь. Сказали, результаты придут в понедельник, и потом узнаем. Нету половины класса, все болеют. Температура, кашель. Братна ауыртты инде, тамагы ютәле булды бик көчле. Хәзер Аллага шөкер җиңеләйде. Сухой ютәл. Бер дару алырга туры килде. От гриппа һәм коклюштан дип. Шуңа күрә бик әйтәсем килә, сау булыгыз, дуслар. Әгәр дә авыртсагыз, дәваланырга тизрәк барыгыз поликлиникага, анализлар сдавать итеп. Рецепт буенча бирелгән дару Казанда безгә табиб язган көнне нибары 2 даруханәдә генә бар иде ди Айрат. Без бүген тикшереп карадык, хәзер күпчелек җирдә саталар. Димәк, авыручылар арткан һәм өстәмә рәвештә кайтарырга туры килгәнме? Через наш стационар за 9 месяцев прошло 120 заболевших. Авыручыларның чыннан да артуын республиканың йогышлы авырулар хастаханәсендә дә раслыйлар. Ул бүлек тулы диярлек икән. Яңа туган балалар булма ютәл белән күбрәк һәм катырак авырый. Республикада бу авыруны йоктыручыларның 4тән бире хастаханәләргә эләккән. Ел башыннан Роспотребнадзор йогышлы ширнең 666 очрагын терки. Узган ел 8 кеше булса, быел инде 83 тапкырга күбрәк. Давайте признаем, что существует. Бүген бит балаларга прививка ясатмау ягын карыйлар. Шул сәбәпле сабыйлар йогышлы авыруларга тиз бирешә. Икенчедән, булма ютәлдән прививканы 3 айдан ясый башлыйлар. Балалар тууга ук авырый башлый. Өченчедән, вакцина ясалганнан соң барлыкка килгән иммунитет гомерлек түгел. После даже перенесенного коклюша он не является пожизненным. Прививка ясату календаре буенча булма ютәлдән аны 3 айлык балаларга кадыйлар. Аннары 4-5 айда һәм ярты елда. 1 елдан соң вакцинаны кабат ясатырга кирәк. По прошествии 15-20 лет 15-20 ел узганнан соң кешеләр тагын бирешә башлый, әмма аны җиңелрәк кичерәләр, балачактагы кебек чирләмиләр. Булма ютәл диагнозы куелмый. Алар авырса да балалар белән аралашуын дәвам итә. Шулай авыручылар саны арта да инде. Булма ютәл йогышлы чир һава аша күчә. Башлангыч чирданы грипп, ОРВИ белән бутап була. Тын юллары ялкынсына кеше туктый алмыйча буыла иткерә. Балага ясатмадык прививкаларны вообще, от слова совсем.
Балама 2 яш. Без Коклюштан прививки ясадык. По порядку ясатып барабыз. Конечно, прививки надо делать своевременно. Мы все прививки сделали. Шир зур зыян салырга мөмкин. Үпкә аурулары, колак ялкынсынуы, шукраклык, баш миенә кан саву. Гүлә Сайфетдинова, Вероника Гайнетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Хатынын үтерүдә гаепләнүчелегегә Рухани Михаил Зубарев тикшерү вакытын изоляторда уздырачак. Бүген Татарстанның югары суды аның адвокаты биргән апелляция шикаятен кире какты. Ул Зубаревны изолятордан чыгарырга, тикшерү барган вакытта аны шартлары яхшырак булган җирдә тотуны сораган була. Минем клиент тикшерүчеләрдән качып йөрергә җыенмый, аның торыр урынны һәм балык булмаган 2 баласы бар ди адвокат. Тик прокурор Михаил Зубаревны иреккә чыгару кешеләр өчен куркыныч булуын әйтә. Ул үтерешнең шаһитларына шул исәптән үз балаларына басым ясарга мөмкин ди. Исегезгә төшерәбез, тикшерү материаллары буенча Михаил Зубарев 8 яшьлек кызының күз алдында хатынын үтерүдә гаепләнә. Бүген Татарстанда орлык чистарту заводы ачылды. Аны Теләче районында кулланылышка тапшырдылар. Үзәк авылы янында элек тә орлык тикшерү җитештерү хуҗалыгы булган. Хәзер заманча технологияле комплекс барлыкка килде. Озак еллар дәвамында сыналган сортларны монда эшкәртеп, иң сыйфатлы орлык сайлап алыначак. Бирдә будай, борчак, рапс бөртекләрен чәчәр өчен әзерләргә җыеналар. Бүгенге санкцияле шартларда Татарстаннан тыш Россиянең башка төбәкләрендә сыйфатлы орлык белән тәэмин итеп булачак дигән сүз. Заводның әһәмияте турында Илдар Сафиуллин. Ачылыш тантанасында кунакларны кызарып пешкән икмәк белән каршы алу күренешенә тирән мәгънә салынган, чөнки бүгенге чара чыннан да икмәк язмышы белән бәйле. Әлеге заводны төзегән компания Татарстанның 9 районында эшчәнлек алып бара. 200 мең гектар мәйданда иген игәләр, будай, борчак, көнбагыш, рапска өстенлек бирелә. Менә аларны килгән кунакларга күргәзмәдә тәкъдим итәләр. Бу завод үзе дә зур уңышның нигезе булып тора ди авыл хуҗалыгы министры. Ел башында караган Ставропольдә арузларны күреп алып, шунда кирәк дип санап, төзелеп куелды. Безнең республика ичендә, ил ичендә вообще качественный сыйфатлы яхшы семена, ул яхшы урожай алыр өчен эшне семенадан башларга кирәк. Ни чәчсәң, шуны урырсың дигән борынгылар. Әлеге әйтем турыдан-туры мәгънәгә ия. Орлык ул уңышның нигезе булып тора. Нәкъ менә сыйфатлы орлык булдыру өчен әлеге корылманы төзегәннәр дә инде. Бу объектның биеклеге шәһәрдәге 5 катлы күп фатирлы йортныкына тиң. Аны 1 елда 3 ай төзегәннәр. Әлеге корылма үзе бик зур булса да, монда нибары 15 хезмәткәр эшли, чөнки ул тулысынча автоматлаштырылган. Компания бу объектны үз ихтыяҗлары өчен төзеткән. Инвестиция күләме 700 миллион сум тәшкил итә. Монда сәгатенә 10 тонна ашлык эшкәртеп була. Үзләреннән артык калган чәчүлек орлыкны башка хуҗалыкларга сатырга исәпләре. Миссия обеспечить классными семенами. Заводның егәрлеге җитәрлек, Татарстан гына түгел, илнең башка төбәкләрендә чәчүлек орлык белән тәэмин итәргә мөмкин. Максатыбыз сыйфатлы орлык җитештерү. Монда китерелгән орлык берничә кат чистартыла, бөртекләр зурлыгы, авырлыгы буенча аерыла, аннары махсус сыйыкчылар белән эшкәртелә. Ни өчен Теләчедә монда совет чорыннан ук чәчүлек орлык эшкәртү үзәге булган. Халыкның күзендә ут яна башлады, аның элекеге традицияларын кире кайтарабыз бүгенге көндә. Һәм инде район өчен бу инвестициялар, һәм монда яңа эш урыннары, безгә килеп керә торган налоглар, һәм инде алга таба күңелдә ышаныч уята. Моңа белем кирәк инде, өйрәнергә кирәк. Хәзер белгечләрне мондагы заманча техника белән идарә итәргә өйрәтәләр. Өйрәнеп киләбез мәктәптә шикелле. Укыталар, өйрәтәләр, интернетта ичендә кайбер әйберне интернетта карыйбыз инде, бүтән ниләрдән, оешмалардан җитәкчеләр барып кайталар инде нигә. Бүтән хозяйстволарга аналогично оборудование белән шунда күреп кайталар, безгә сөйлиләр. Сыйфатны тагын да яхшырту өчен декабрь айында камера ярдәмендә ашлыкны төс буенча аера торган җайланма урнаштырачаклар. Күгәргән, коралган орлыклар көчле басым белән очырып чыгарыла. Алтын бөртеге кебек орлыклар ындыр табакларына озатлачак. Теләче районыннан Илдар Сафиуллин, Алмаздетдинов, Яңа Гасыр каналы. Соңгы бер айда икенчел торак өчен ипотека кредиты ставкалары кайбер банкларда 25%-ка җитте. Хәзер кайсыдыр моңа кадәр клиентка хуплаган ипотекаларыннан баш тарта, икенчеләре торак табу өчен вакыт бирә. Үзәк банк октябрьдә төп ставканы 2%-ка арттырып 15 итте. Аннан соң банклар кредит процентларын арттыра башлады. Ләкин моңа карап фатир алу тукталмаган, халык икенчел торак түгел, яңа йортларга игътибарын юнәлтә.
Не үшін шулай? Тип ставканың артуы ипотека кредитларына нинди йогынты ясый? Койсы фатирлар сатылмаячак, койсыларын олу утышлырак булачак. Теманы Рания Абдрахманова үйренді. Biz Mamada şəhərindən ulubuz bizning Qozon şəhərində oxuy. Olğa tabi Qozon şəhərində qallarga tilәге булгач, фатир izlərгә булдык инде Qozondan. Галәүдиновларның нияте иске фондтан тора калу була. Әмма ай ярым дәвамында фатир изләгән арада банкларның ипотека ставкалары арта. Башта вторичный жилье дип дигәндә аны караган булсак хәзер специалистлар күбрәк безгә аңлатып инде алар үзләренең плюс якларын, минус якларын әйткәч, яңа фатирларга, новостройкаларга булдык инде үзебездә. Татарстанда быелның 9 айында Сбербанк кына 105 миллиард сум ипотека кредиты биргән. Шуның 65% икенче торакка туры килә. Яңа фатирларга 25%. Соңгы айда исә хәл үзгәрә. Сатып алучылар бары тик яңа фатирлар гына карый башладылар ди риэлторлар. Бүгенге көндә инде вторичкага карасак, вторичка басып тора. Вторичканы алырга хәзер уже выгодасы әзәйде. Ставкасы бик зур 17. Вот. Хәзерге көндә инде новостройка ягын карасан, новостройкаларда күбесе застройщиклар хәзер бик зур субсидиялар бирәләр. Семейная ипотека, господдержкага, яшь, например, өйләнмәгән егетләргә бик алып була. Вторичка безнең сатулар бөтенләй төште. Чөнки процент ставканы күтәргәч, получается безнең ежемесячный платеж да арта. Примерно чыга 67-70 мең платеж ежемесячный 30 елга бу. Если сез алсагыз 4 миллионлык фатир. Шуңа иске фатирларның бәясе уртача 6-7 миллион сум дип алсак, ай сайын түли торган сумма 80 мең чыга. Бу әле беренчел кертем белән. Шуңа халык беренчел кертем кирәк булмаган яңа торак фонды белән кызыксына башлаган. Чөнки шул ук суммадагы фатирларны дәүләт ярдәме программалары аша кичкенә процент белән алырга мөмкин. Икенчедән, яңа төзелгән йортларның күбесенчә шәһәр җитендә икәнен исәпкә алсак, аларның бәясе арзанрак. Фатирны 2 миллион 800 меңнән сатып алырга була. Кредит бәясе 6 миллионнан кимрәк булганга күрә бу очракта кечерәк ипотека ставкаларын, ягъни гаилә һәм дәүләт ярдәме белән ташламалы процент ставкаларын куллана алабыз. Тип ставка күтәрелгәннән соң риэлторлар икенчел базарның вакытлыча паузага куелачагын фаразласа да, зур банклар алай дими. Аларга процентны күтәрергә туры килгән. Әйтик, икенчел базардагы иң зур ставка хәзер банкиру мәгълүматы буенча ВТБда 24, Сбербанкта 21, Абсолют банкта 26%, кайберләре хупланган ипотеканың да ставкасын арттырган, икенчеләре элеккеге ставка белән килешү төзи. На самом деле работа у нас никак не поменялась. Эш элеккечә бара, сату да бар. Һичшиксез банклар үз ставкаларын төп ставкага карап үзгәртә. Әмма клиентларның ипотека кредиты гаризалары моңа кадәр ставка үзгәргәнче хупланган булган икән, алар әле фатирларны шул ставка белән алачак. Хәзер менә шул клиентлар акча алада. Хәзер Татарстанда ташламалы ипотеканың берничә алымы бар. Алар яңа төзелгән торакка гына кагыла. Беренчедән, гаилә ипотекасы, ул балалы гаиләләргә бирелә, якынча 6% тәшкил итә. Дәүләт ярдәме дигән программа шулай ук яңа төзелгән фатирларга кагыла 8%. IT белгечләр өчен аерым программа бар, аның ставкасы 5%. Ягъни монда Үзәк банк төп ставканы ни кадәр күтәрсә дә, калган процентны дәүләт түли. Яңа фатирларның популярлыгы шуның белән аңлатыла да. Быел Россиядә инфляция 7%ка җитте. Үзәк банк төп ставканы арттыруны шуның белән бәйли. Мы понимаем, что многие озабочены повышением ключевой ставки. Без күпләрнең төп ставка артуы сәбәпле борчылуын аңлыйбыз. Тик ышаныгыз, барлык исәп-хисап һәм безнең тәҗрибә күрсәткәнчә, без моны вакытында эшләмәсәк, халык эшендә, бизнес эшендә, дәүләт эшендә югалтулар зуррак булыр иде. Для государства были бы гораздо больше. Соңгы 10 елда илдә төп ставканың иң югары күрсәткече 2022 елның башында теркәлгән. Бу вакытта ул 20% иде. Үзәк банкның әлеге темага багышланган чираттагы утырышы 15 декабрьгә билгеләнгән. Белгечләр фаразлавынча, быел булмаса киләсе елга төп ставка әкренләп төшә башларга тиеш. Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Гадел Миндубаев, Алмаз Зияддинов, Влад Поташников, Яңа гасыр каналы. Татарстан шефлык калган Лисичанскига безнең республикадан энергетиклар китте. Алар шәһәрне электр энергиясе белән тәэмин итү объектларын торгызырга ярдәм итәчәк. Бу хакта мәгълүматны үзенең социаль челтәрдәге сәхифәләренә республика рәисе Рөстәм Миннеханов урнаштырды. Исегезгә төшерәбез, Луганск халык республикасындагы әлеге шәһәргә Татарстан узган елның җәеннән бирле булыша. Даими рәвештә гуманитар ярдәм җибәрелә, төзелеш кирәк-яраклар белән тәэмин итәләр. Безнең табиблар андагы халыкка медицина ярдәме күрсәтә.
тапшыруны без бергә дигән махсус сәхифә белән дәвам итәбез. Онда без СВО зонасында эшләүче хәбәрчеләрнең репортажларын, гади халыкның тормыш шартларын һәм нинди сынаулар аша узуларын күрсәтәбез. Донецк Халык Республикасының Горловка шәһәрендә Украина хәрби көчләре һөҗүменнән соң мәктәп бинасына зыян килгән. Бу хакта шәһәр мэры хәбәр итә. Кичә Донецкның үзендә атыш тавышлары яңгыраган. Күп фатирлы торак йортның түбәсе җимерелгән. Снаряд кисәкләренең җирдә аунап ятуын Известия каналы күрсәтте. Bir yaşında тулмаган собы яраланган. Россия махсус хәрби операцияны дәвам итә, чөнки без үзенекләрне ташламыйбыз. Донбасс халкына ярдәм итәргә теләүчеләр контракт буенча хезмәткә языла ала. Килешү 1 елга һәм аннан да күбрәк вакытка төзелә. Контракт нигезендә хезмәт итүчеләргә гаиләләренә акчалата түләү каралган. Туру урыны буенча хәрби комиссариатка мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Экранда күрсәтелгән бердәм телефон номерына шалтыратып һәм Герой Татарстана дигән сайттан да мәгълүмат алып була. Татарстанда экскурсия уздыру өчен гитлар җитми, җирлек кадрларга өстенлек бирү, мәҗбүри аттестация, мәсьәләне хәл итәр өчен тагын ниләр эшләргә җыеналар. Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Бүген Казанда криптофорум ачылды. Анда виртуаль исәп-хисап чаралары һәм блокчейн технологиялары турында сөйләшәләр. Белгечләр әлеге яңа юнәлештә эшчәнлекне закон нигезендә алып бару, майнинг һәм дәүләт системаларын киңрәк җәелдерү өчен блокчейн технологияларын куллану мөмкинлеген өйрәнә. Илнең цифрлы үсеш министры урынбасар Александр Шойтов үзенең онлайн чыгышында рөхсәте булган криптовалюта чыгаручыларның эшчәнлеген законлаштырырга тәкъдим итте. Форумда криптомат һәм балаларның цифрлы акчасы дигән проектлар белән таныштырдылар. Киләчәктә аларны Татарстанда эшләтеп җибәрергә ниятлиләр. Әлбәттә, бу беренче чиратта икътисадка яңа цифрлы технологияләр кертү өчен кирәкле вакыйга һәм аның предприятиеләрдә фәнни казанышларны куллануны арттыруда роле зур. Бүген Татарстанның таможня хезмәткәрләре плазма өчен кан тапшырды. Ведомстволары ишуның 37 еллыгы уңайнан шундый акциядә катнашырга булганнар. Быел Росплазма үзәгенең Казандагы филиалында 17 тонна плазма әзерләнгән. Бу аларның эшчәнлек чорындагы иң зур сан. Плазма тапшыручыларга ихтыяҗ тагын да күбрәк, чөнки аннан ясала торган препаратларны элек чит илдән керткән булсалар, хәзер үзебездә җитештерергә туры килә. Канны республикада ел саен 30 меңнән артык кеше бирә. Таможня хезмәтенең мактаулы донорлары һәм тәүге тапкыр плазма тапшыручылар белән Инзилә Хөсәенова аралашып кайтты. Таможня инспекторы Лияна Гафарованың тәүге тапкыр плазма тапшыруы оешмаларына белгечләр килеп, бу игелекле гамәлнең файдасы турында сөйләгәннән соң шундый теләге уянган. Телевизордан да күрәм, интернетта да укыйм, кешеләргә кан кирәк дип, кечкенә балаларга ярдәм кирәк булганда, аларга кан җитмәгәндә, шуларга булышам дип хыялым булды. Плазма бирү ул көнгә 40 минут вакыт ала. Но бу вакыт ул кеше гомерен саклала. Хезмәткәрләр арасында мактаулы донорлар да бар. Айдар Сәләхов 13 ел кан тапшыра, 200 тапкыр плазма биргән. Кешеләр гомерен саклап калуга өлеш кертү төп максатым ди. Бу плазма китә лекарствосара. И үзем больниста ятканда мин күрдем, что кешеләргә менә бу плазма килде, аларга переливание ясыйлар. Күп кан югалта торганда аларга ярдәм кирәк. И менә бу биргән плазма, биргән кан центрларда уларга ярдәм итә. Акциядә Татарстан таможнясы җитәкчесе Марат Гәрәев тә катнашты. Ул беренче тапкыр плазма тапшыра. Очень важный момент. Бу бик мөһим эш. Республиканың таможня хезмәтенә 37 ел булуын шул рәвешле билгеләп үтәсе килде. Плазманы кан күп югалганда, каты җәрәхәтләрне һәм пешүләрне дәвалаганда кулланалар. Ярдәме күп кешегә тиячәк. 1 литр кан плазмасы берничә авыруның гомерен саклап кала ала ди табиблар. Гади кан бирүдән аермалы буларак плазманы аена 2 тапкыр тапшырырга була. Аннан альбумин һәм иммуноглобулин ясыйлар. Санкцияләргә кадәр бу препаратларны чит илләрдән сатып алган булсалар, хәзер үзебездә җитештерәләр. Росплазма үзәгенең Казандагы филиалында гына да быел 17 тонна плазма ясалган. Бу рекордлы күрсәткеч ди белгечләр, ләкин республиканың плазма запасын тулыландыру өчен әлеге сан 2-3 тапкыр күбрәк булырга тиеш. Препараты из плазмы, они изготавливаются не быстро. Плазмадан дарулар ясау өчен вакыт күп кирәк. Әйтик, канны хәзер бирәсе икән, препарат ел ярымнан гына әзер булачак. Шуңа күрә бүген йөзләгән донор килсә дә, ихтыяҗ шунда ук капланачак дигән сүз түгел. Плазма канның сыйык, кан күзәнәкләре йөзеп йөри торган өлеше. Составы гади, тик үзенчәлекле ди табиблар. Андагы аксымга ихтыяҗ зур. Донор булу өчен Росплазма үзәгенә шалтыратырга яки Telegram каналларына кушылып язылырга мөмкин. Инзилә Хөсәенова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.
Бүгін Қозанда Милли китапханада танылған шағирә Холиса Мөдәррисованың ижад кичәсе үтте. Ул күренекле әдипнең 70 яшьлек юбилей уңайыннан уздырыла. Шагыйрә халыкка Көмеш дага, Җәй уртасы, Болан, Шәмәхә төн кебек китаплары аша таныш. Ул проза һәм драма әсәрләрендә ижад итә. Холиса ханымны аның иҗатын яраткан укучылары, иҗатташ дуслары, якташлары тәбрикләде. Бәйрәм тантанасыннан Олия Сабирова репортажы. Шешекләрнең иң матуры, кытлауларның иң җылысы бүген аның хөрмәтенә. Күренекле шагыйрә Холиса Мөдәррисованың 70 яшьлек юбилей кичәсе. Милли китапханәдә аның якташлары, иҗатташ дуслары, язучылар җыелды. Шагыйрә генә дә түгел, ул безнең татар әдәбиятында күптән килгән гадәт буенча, традиция буенча ул прозада яза. Аның мәсәлән колхоз хикәяләре гаҗәеп дәрәҗәдә үзенчәлекле тел белән, үз якларының теле белән язылган. Һәм анда характерлар иң мөһиме кеше. Ул шын мәгънәсендә иҗтимагый иштәлекле, дөнья белән сөйләшерлек, аңлашырлык, туган җиренең, бөтен татар дөньясының бәгыренә үтеп, аның иң нечкә кылларын, иң хәсрәт уен чалдыра алган шагыйрә. Туган телем, Яуда яудаш, дуска жандаш, калалар курган телем. Мәктәптә мөгаллимлек итә, Нуриман район советы сәркатибе хакимиятның эшләр белән идарә итүчесе була, соңрак мәдәният бүлеген җитәкли. Әмма күңеле белән гел шигърияткә тартыла ул. Беренче иҗат җимешен мәктәп елларында ук язган. Аның турында еш кына 2 тугандаш республиканы тоташтырып торучы иҗади күпер дип тә әйтәләр. Холиса Мөдәррисова Башкортстанда туып үскән, бүген дә шунда гомер кичерә. Иң мөһиме шигъри уртаклык. Дуслык менә шушы булса, без халык телебез дә исән була, халкыбыз да исән була, дуслык булсын ике республика, ике халык арасында менә иң мөһим шушы. Әдәбиятта үсә, бер-беребезгә карап без үрнәк алабыз. Дистәгә якын китап авторы, тамашачыларга ул җырлары белән дә таныш. Төнге урам, сагындым сөйгәнемне, җәй уртасы, Болан кебекләре халык күңеленә аеруча хуш килгән. Прозаик драматургта менә инде 12 ел Холиса Мөдәррисованың әсәре буенча куелган Бәхет халкы спектакле Башкорт дәүләт академия театрында зур уңыш белән бара. Халык спектаклен нигә яратадыр дип уйлыйм мин. Һәрбер караган кешенең язмышында менә шундагы булган хәлләр бөтенесендә булмаса да күбесендә бар. Шул халыкчан булуы белән теге җылатта да, җырлата да шундый спектакль булуы белән халыкка нык үтемле һәм рәхәтләнеп уйныйбыз. Менә әле күптән түгел генә сөйләшеп торган ик, бер ханым 180 тапкыр караган бу спектакльне. Күңел гел 18дә аның бүген дә иҗат итеп эшен, тормышын, кешеләрне яратып яши. Олия Сабирова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Җомга хәбәрләре шулар иде. Безнең тапшырудан соң һава торышы турындагы мәгълүмат белән Радис Гарипов таныштырыр. Ә мин сезнең белән сау булышам. Исәнмесез, студияда Радис Гарипов. Татарстанда салкынайта, республикада антициклон урнашты. Тулырак файдалы мәгълүматтан соң. Аверс банкы шәхси затларга һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык төрен күрсәтә. Бизнес өчен банк расчет касса хезмәте, кредит, банк гарантияләре һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә. Ноябрьнең салкын көннәрендә рух ныклыгын һәм күңел күтәренкелеген саклап калырга сезгә Санчи ярдәм итәчәк. Санчи файдалы матдәләргә бай. Бу үз чиратында энергия бирә, йокыны нормальләштерә, баш авыртуы һәм хроник арыганлыкны бетерә. Санчины юкка гына Кытай медицинасы хәзинәсе дип атамыйлар. 20 ноябрьдә генә Формлен даруханәләрендә Санчига 20% ташлама. Белешмәләр өчен телефон 8927 236 71 75, сайт sanchi.rf. Яндекс погода мәгълүматлары буенча Арча, Яшелүзән һәм Балтачта болытлы, урыны белән аяза, кар явачак. Көндез температура 5, төнлә 8-9 градус салкын. Буа, Тәтеш һәм Кайбышта да кар фаразлана. Көндез 4-5, төнлә 9-10 градус салкын.
Аксубай, Мамадыш һәм Чистайда алмашынучан болытлы, біраз қар көтелә. Көндіз 4, төнлә 7-10 градус салқын. Яршалы, Әгерҗе һәм Сарманда болытлы булачак. Монда да қар көндіз -4-5, төнлә -8-9 градус. Әлмәт, Бөгелмә һәм Азнакайда аязучан һава көтелә. Урыны белән қар. Көндіз 4-6, төнлә 10-11 градус салқын. Республиканың туристик шәһәрләрендә дә кояш күренәчәк. Зөядә аязучан болытлы, урыны белән қар, көндіз температура -5, төнлә -8 градус. Болгарда көндіз шулай ук қар, көндіз 4 градус, төнлә 8 градус салқын. Алабугада алмашынучан болытлы, қар, көндіз -4, төнлә -8 градус. Вамин, күңел җылысы белән күп еллык тәҗрибәгә таянып, сыйфатлы, тәмле сыр һәм май җитештерә. Вакыт белән сыналган рецепт буенча заманча җиһазларда яхшы сөттән әзерләнгән ризыклар һәрбер йортка. Вамин, табигый, тәмле һәм файдалы. Татарстан башкаласында аязучан болытлы һава көтелә, урыны белән қар. Киләсе тәүлектә көндез 4 градус, төнлә 7 градус салқын булачак. Атмосфера басымы нормадан югарырак, Төркемеш баганасының 761 мм тәшкил итә. Җил көнбатыштан уртача тизлектә, дымлылык 65%. Җирнең магнит кыры тыныч. Беренчел мәгълүматлар буенча, якын көннәрдә Татарстанда чын мәгънәсендә кышкы һава торышы урнашачак. Әлегә менә шулар сезнең белән студиядә Рәдис Гарипов иде. Мин сезнең белән саубуллашам.